Dostum, sen gün sayın üstünge matur hem уңайлы kiyimler kiyesin. Şulay bit. Аларны сиңа әтиян ең кибеттән сатып ала. Ул киемнәр кибеткә ничек эләгәсең? Иң элек аларны кемдер тегә? Әйе, дустым, безнең бу видеобыз бик кирәкле һөнәр вәкилләре, тырыш һәм уңган тегүчеләр турында. Борынгы заманнарда кешеләр киемнәрне бары тик салкыннан саклану өчен генә кигән. Аларны хайван тиреләреннән теккән. Тирене энә белән түгел, очлы ташлар белән тишкән. Тимер уйлап табылгач, нечкә һәм уңайлы энәләр барлыкка килгән. Бик озак вакыт энә белән җеп тегүченең бердән-бер эш коралы булып саналган. Кешеләр бар киемнәрне кулдан теккән. Тегү эше өчен пөхтәлек, игътибарлылык, тырышлык һәм түземлек кирәк булганга, аның белән күбрәк хатын-кызлар шөгыльләнгән. Алар чигеп, киемнәрне матур бизәкләр белән бизәгән. Еллар үткән. Автомобильләр белән берлектә беренче тегү машиналары да барлыкка килгән. Алар тегүнең эшен тизләткән һәм җиңеләйткән. Ә заманча тегү машиналары компьютер ярдәмендә эшли. Алар киемне тегеп кенә калмый, тукымада матур бизәкләр дә чигә. Тегүчеләр тегү фабрикасында яки ательеда эшли. Нинди дә булса кием тегәр алдыннан тегүче шул киемне киячәк кешенең, клиентының үлчәмен ала. Моның өчен ул аның иң башларын, билен һәм гәүдәсенең башка өлешләрен махсус үлчәм лентасы белән үлчи һәм дәфтәренә язып куя. Аннары киемнең фасонын сайлый һәм кагазгә элгесен ясый. Ясап бетергәч, әзер элгене тукымага күчерә дә кайчы ярдәмендә кисеп ала. Аннары энә белән җеп алып, булачак киемне эре атланлар белән тегеп чыга. Яртылаш әзер киемне клиентына кидереп карый. Кием гәүдәгә ятышлы булса, аны тегү машинасы белән тегеп чыга. Хәзер инде әзер киемне үтүклисе генә калды. Зауыклы кием кешене матурайтырга, аның кәефен күтәрергә мөмкин. Тегүче кешеләрне, дөньяны матурлатучы бик кирәкле һөнәр иясе ул.